Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатаба койбір темалар турында кыскача. Йоршолда юларны масштаблы ремонтлау дәвам итә. Яшьлек проспектында һәм Жуков урамында нинди үзгәрешләр көтелә? Шолда Сабан туй бәйрәмен билгеләп үтәргә әзерләнәләр. Шоллы халкын һәм шәһәр кунакларын нәрсәләр көтә? Йоршолда юларны масштаблы ремонтлау дәвам итә. Шәһәр мэры Наил Магдиев эшләрнең барышын тикшерде. Ул беренче яшьлек проспектында булды. Бирдә машина йөртүчеләрне нинди үзгәрешләр көтә? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Яшьлек проспектында эшләр кызганнан кыза бара. Юл төзүчеләр ялсыз эшлиләр. Хәзер капиталь ремонт эшләрен башкару күләме 70%-га бәяләнә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Җирле юлда автомобильчеләр өчен хәрәкәтне үзгәрттеләр. Автобусларга уңайлы булсын өчен юл киңәйтелде. Организацию движения Энергопарк чуть-чуть поменяли. То есть для удобства автобусов, чтобы они на конечную остановку могли по местному проезду проехать, во-первых, уширили местный проезд и согласовали с ГИБДД двустороннее движение. Раньше односторонний был только выезд на Сюембике. Сейчас можно будет ехать на Сюембике и по местной проехать конечную остановку. Хәзерге вакытта монолит бортлар монтажланган. Июль башында асфальтның өске катламын җәю планлаштырыла. Киңлеге 3 метр булган яңа җәюлеләр тротуарлары һәм 2 метрлы велосипед юллары төзекләндереләчәк. Все для людей, все для автомобилистов. Все делается для того, чтобы было удобно и пешеходам, и велосипедистам, и автомобилистам. Так что большое спасибо Раису Республики Татарстан Рустаму Нургалевичу Миниханову за то, что выделяются серьезные финансовые ресурсы вот на такие дорожные объекты. Эшләрне август уртасына тәмамлау планлаштырыла. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Зәп бистәсендә дә зур күләмле эшләр алу барыла. Шәһәр мэры барган икенче нокта Жуков урамы булды. Ул ничек үзгәрәчәк һәм инде бирдә нәрсәләр эшләнгәне хакында алдагы материалда сөйләрбез. Сорман трактынан Низамеддинов урамына кадәр юл эшләре май уртасыннан башлап алып барыла. 23 000 квадрат метр майданда юл өслеге ремонтлана. 2800-гә якын квадрат метр яңа юл төзеләчәк. Ремонт нәтиҗәсендә сәүдә үзәге янындагы машина кую урынын айырачаклар. Парковка һәм юл аерым булачак. Эту парковку мы отгородим от дороги дорожным бортом. То есть с дороги нельзя будет где попало попасть на парковку и выехать оттуда. Будет отдельный заезд, отдельный выезд. Хәзерге вакытта эшләр планлаштырылган күләмнең 60% үтәлгән. Юл төзүчеләр асфальтның беренче катламын монтажлаганнар инде. Монолит бортлар 50%-ка ясалган. Тукталыш павильоннары урнаштырылган. Велосипед юллары ясала. Шәһәр мэры юл төзүчеләрнең эшен яхшы дип бәяләде. Мы говорим слова благодарности, безусловно, Раису Республики Татарстан, нашему Рустаму Нургалевичу Миниханову за финансовую поддержку города Набережные Челны в преддверии большой юбилейной даты 400-летия города и 50-летия со дня выпуска первого автомобиля КАМАЗ. Это хороший подарок. Деньги на ремонт и строительство дорог. И надеемся, что, безусловно, этот подарок будет служить людям. И это делается именно для людей, в интересах людей. Дорога стала лучше. Бу участокта эшләр җәй ахырына кадәр тәмамланырга тиеш. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Махсус хәрби операция зонасына ул 2023 елның сентябрында эләккән Чаллы Россия оборона министрлыгы белән контракт төзегән. Аңа броня кушаматы бирелә. Бу һәм башка күп нәрсәләр турында ватанны саклаучы безнең төшерү төркеменә сөйләде. Без аның белән хәрби хезмәткәр кыска вакытлы ялда булганда очраштык. Аның тарихын безнең геройлар традицион рубрикасында сөйләрбез. 2023 елның 25 апреле бу Чаллының тормышы тамырдан үзгәрткән көн. Ул гаиләсе белән конференцияга Мәскәүгә бара һәм коточкыч аварияга эләгә. Ират сөйләвенчә, алар светофорның кызыл уты кабынгач туктаганнар. Бу вакытта артан аларга машина килеп бәрелә. Фура йөртүчесе руль артында йоклап киткән була.
Со мной были вот 2 сына и супруга. Вот. У супруги сотрясение головного мозга такое незначительное поставили, и одно ребро сломано. У младшего вообще ничего, в рубашке родился. Старший сын повредил руку, и было подозрение на копчик, но, слава богу, все нормально. Барысынан да күбрәк гаилә башлыгы зыян күргән. Аның 2 муен умырткасы, кабыргалары, кулы, аягы сынган. Машина аны нык кыскан. Хатынның һәм 2 баласын Владимир хастаханәсенә китергәннәр. Ирне Коврово медицина учреждениесенә кадәр генә илткәннәр. Май аенда гаилә Чаллыга кайта. Лежал дома почти месяц, у меня руки не работали. Жена ухаживала за мной. Потом потихонечку восстановился и в сентябре месяце пошел в военкомат, чтобы изменить свою жизнь. Подписал контракт и ушел служить. Шуннан бирле броня кушаматлы хәрби хезмәткәр алгы сызыкта ул баги йөртүче, танкистларга сугыш кирәк яраклары ташый. Ватанны саклаучы сүзләренчә, алар чауларга ярдәмнәре өчен бик рәхмәтле. Бу юлы да балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре һәм хезмәткәрләре гуманитар ярдәм җыйган. В нашем детском саду с начала специальной военной операции идет непрерывный сбор гуманитарной помощи, а также организован пункт по изготовлению сухого армейского душа. В этой акции участвуют и сотрудники детского сада, и родители воспитанников, и, конечно же, наши воспитанники. У 3 наших воспитанников папы являются военнослужащими. Алар кыска вакытлы ялга кайткач, балалар бакчасында очрашулар оештыралар, аларга гуманитар ярдәм тапшыралар. Мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре әйтүенчә, шул рәвешле алар балаларда патриотизм хисләре һәм горурлык рухы тәрбиялиләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Шолда Сабантуй бәйрәмен билгеләп үтәргә әзерләнәләр. Бу шимбәдә 14 июньдә Сабантуй 2 майданчыкта ипподром территориясендә һәм яр буе паркы майданында узачак. Чараның барышы турында башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов сөйләде. Халык күңелләүчеләре иртәнге сәгать 10-да башлана. Бу вакытта авыл һәм әкият кеше тематик майданнары ачыла. Бу йорт 20-нче гасыр башы татар йорты стилендә эшләнгән. Әлеге монда бу шәмә эштә мич пычмагы, кирәк яраклар, көнкүреш әйберләре һәм башка бик күп нәрсәләр булыр дип планлаштырыла. Сабантуй кунакларына хатын-кызларның ничек яшәгәнен һәм хуҗалыкларын күрсәтәчәкләр. 11 сәгатьтә үзәк майданда театральләштерелгән тамаша башлана. Традицион от чабышларынан башка нинди Сабантуй бәйрәме узсын. В 12 часов на городском ипподроме будет дан старт традиционным конно-спортивным соревнованиям, а также народно-спортивным состязаниям, играм и концертной программе с участием солистов и творческих коллективов города. В соревнованиях примут участие спортсмены не только из городов и районов республики, но и из ближайших регионов. Төрле дистанцияләргә уннан артык узыш үткәрү планлаштырыла. Традиция буенча Сабантуйга кимендә 100 мең кеше килә дип билгеләде Чаллы Ноэль Мәхдиев. Шуңа күрә төп бурыч куркынычсызлыкны тәэмин итү. Мы с руководителями правоохранительных органов обсудили все рабочие вопросы, связанные с обеспечением высокого уровня общественной безопасности при проведении таких массовых мероприятий. Җәмәгать тәртибен саклауны полиция, шәһәрнең сак предприятиеләре хезмәткәрләре тәэмин итәчәк. Чисталык өчен торак коммуналь хуҗалык предприятиеләре хезмәткәрләре җавап бирәчәк. Сабантуй тәмамлангач, шәһәр проспектлары буйлап автобуслар йөри башлаячак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Беларусь киемнәре һәм Төркия текстиле ярминкәсе тагын ярышчылыдан барлык сезонга ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар аяк киеме. Шулай ук мендәр, юрганнар, урын җир әйберләре Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча алырга була. Чаллылар янәдән үзләрен Беларусидан сыйфатлы уңайлы аяк киемнәре белән сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлап алу мөмкинлеге, шулай ук үтемле бәяләр сатып алучыларны сөендерәчәк. Представляем инновационную модель на проблемную ногу, туфли из натуральной кожи ягненка с трансформируемым задником. Мягкая, дышащая кожа ягненка обеспечивает бережное прилегание к стопе, предотвращая натирание и дискомфорт. Особенность модели – гибкий задник, который легко складывается и превращает туфли в удобные сабы. Это решение идеально для тех, кто ценит комфорт, функциональность, стиль и удобство на каждый день.
Тәкъдим ителгән барлык модельләр фабрикада җитештерелгән. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киеме сайларга була. Биредә шулай ук Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Большой здесь выбор. У меня нога проблемная, поэтому я сюда пришла иногда покупать. Здесь выбор есть, можно покупать. Уңайлы аяк киемне һәм төрек текстилен Яр-Чаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Все лето в Покабато при бронировании дня рождения скидка 20% на билеты, а также оформление домика, поздравления от ростовой куклы и торт в подарок. Пока лето!